Сәлем, мин Сәлим, Атайсал муниципаль формы Баймакта. Минем исем Атайсал, ул минем гаиләм. Әсәем, атайым һәм минем агайым. Менің югіріп йөргән урамдарым, Мені үстергән жер. Свой дом, родная улица и родное село. Ол Атайсал битендә туган төяк. Уны бер яратып һөйәргә тиешбез. Тамыр телеканалы майдансығында киләсәк телевидение йондоздары йылган. Без буш кулбынан килмәнек, янсыктар әзерләнек. Һәр береһендә хуш ефле әйберләр ята. Катнашучылар таныр микән? Ой, қайда қарайық. Берәүне алыгыз. Алыры? Шуның өчендәме? Әйе, булай гына. Оп. Әтәмләп қарауға мөмкин. Атайсал идеяһын балаларыбызга yetkirib калдырмаһак, безнең инде киләсәгебез әлеге күк матур һәм кызыклы булмас иде. Бұл менің ирандық таударының еті. Бұл ниндәдер үлән? Кия үләне түгел микән? Менің Атайсал Баймак кетін хәтерләтә. Баймактың бөтен табигаты, таулары, елгалары, һаваһы. Урман, безнең авыл урманда урнашкан бит инде һәм бәләкәй сактан ошо табигатта туып үсеп, шунда яшәгәс. Менә Баймакка килеп төшкән кешеләр әйтә бит, Баймакта хатта кислород та икенче тип. Һәм ошо ес ул безне Өфөнән ошонда үзенә тарта, зур эштәргә матур итеп үзеңә максат, ынтылыштар билдәләргә ярдәм итә. Мына тотып қарағанда да әйтергә була, ул минең уйлавымча юк яңлаша. Корот дип әйтергә була, әмма ул коротка охшамаган, был ниндидер агас дип әйтәйекме, ниндидер корот. Корот. Сынапта корот ул Атайсал иде. Әмма минең Атайсал ул әдрәк кенә икенче төрле ес күп. Ул әрәмиде. Чөнки бәләкәй сакта сүгелләр утап, бәрәңге утап, һәр вакытта шу әрем белән без көрәшеп йөри торганык. Әмма шул ук вакытта миңа ул әрәмиде, шул тиклем охшай ине. Һәр хәлдә әрем түгел. Менә капыл гына әйтелмәй. Бу калганнарын тотып кайма. Атайсал туган як минең өчен ул туган ягымның үләндәре еге. Ул миңа туган ягымның мәтрүшкәләре еге, кылгандары еге. Едди уйынгала килеп еттек. Монда эш кызу бара икән. Сынапта есе үзеңнең туган як, үзеңнең туган авыл торганда. В последнее время часто больше времени провожу в городе, когда приезжаю к себе в родные населенный пункт, родные края. Вот напоминает вот этот запах, вот это приятный аромат детства. Покос, наверное, больше всего напоминает. Янсыктың исендә орлык ята. Демәк, орлык булгас, орлыктан үсемлек үсеп чыга. Бұл бесән. Моны без бузаларга әзерләйбез. Шулай булгас, Атайсал ул безнең туган табигать, туган җир һәм унда үскән матур үсемлектәр. Авылдагы бәләкәй сактагы бесән вакытым, бесәндә утырып атайым менән сәйскән, төрле үләннәр йыйган, ана шул мәлиткә килеп төште. Баймакта үткән Атайсал тамам. Киләһе тукталыш Өфө. Осрашканга тиклем.